Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максатыбыз бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребезне берләштерү, аларның яшәешен яктырту. Бүген безнең чыгарылышта Мәскәү шәһәрендә гомер иткән танылган хореограф милләттәшебез Рәдиф Яваевны искә алырбыз. Җаным татар мәдәниятен һәм халык, татар халык иҗатын ярата. Ә татар биюләрен аерым да. Яшел Үзән районы Бакырчы авылының мәдәни тормышы. Авыл халкы белән бик бердәм эшләргә тырышабыз. Олысын, кечесен барысын да тартырга тырышабыз. Ни дисәк тә, авыл халкыннан башка без үзебез генә бер әйбер дә эшли алмыйбыз. Оренбург өлкәсе беренче Зубачида яшәүче Әбләзовлар гаиләсе. 49 ел бергәбез, өч бала үстердек, монда әйтеп үстеләр инде. Зур рәхмәт сиңа. Тагы 100 елга хәтле яшәргә язсын. Төмән шәһәренең Кырынкүл бистәсендә этнос балалар үзәге. Бүгенге көндә, Аллага шөкер, балаларыбыз ың авазын да әйтергә өйрәнделәр. Авыр аваз бит. Шуның өчен инде э, чынлап та әдәбичә, матур сөйләшергә өйрәтү ул минем э, төп максатым булып тора. Аның энергиясе бөтен кешегә җитәрлек иде. Татар җәмәгатьчелеге зур югалту кичерде. 72 нче яшендә Мәскәү Сабан туйларының алыштыргысыз режиссеры, хореограф, Мәскәү татар мәдәни үзәге каршындагы Илдан бию ансамбле җитәкчесе Рәдиф Яваев бакыйлыкка күчте. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре бик күп талантлы биючеләр тәрбияләде. Киләсе видеоязма аның истәлегенә багышлана. Рәдиф Яваев киң кырлы шәхес, оста, чын иҗатчы. Аны белгәннәрнең хәтерендә ул шулай истә калачак. Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният эшлеклесе һәрвакыт хәрәкәттә, иҗади эзләнүләрдә булган. Үзем костюмнарын тегәм. Менә бу минекем костюмнары бөтенесе. Менә шул яшьлек биюе. Бу дөньяга матурлык өстәү, танылган хореографның гомерлек эше. Рәдиф абый чыгышы белән Пенза өлкәсеннән. 40 ел Таҗикстанда яши. 2000 нче елда ул Мәскәүгә күченә. Язмыш аны башкаланың татар мәдәни үзәге белән бәйли. Шунда 2007 нче елда иҗатчы профессиональ бию ансамблен оештыра. Илдан коллективында яшь милләттәшләребез биюгә генә түгел, ә туган мәдәниятнең нечкәлекләрен аңларга өйрәнә иде. Җаным татар мәдәниятен һәм халык, татар халык иҗатын ярата. Ә татар биюләрен аерым да. Таҗикстан дәүләт ансамблендә биегәндә мин татарча биергә теләдем мин. Ә Бию ансамблен булдыру, ул инде тагын бик зур теләк иде. Теләге чынга аша. Рәдиф Мөхәммәтша улы үзен Мәскәүнең татар җәмәгатьчелеге белән эшләүдә таба. Үз тормышын иҗаттан башка күз алдына да китермичә, лаеклы ялга китү хакында да бер дә уйламый иде. Мой народ, я к вам пришел не как повелитель. Рәдиф әфәнде, башкаланың Сабан туйларын оештыручысы да. Игелекле, ярдәмчел, сәләтле Рәдиф Яваевка карата хезмәттәшләре һәм тамашачыларының хөрмәте зур. Шуңа күрә Мәскәү Җәмигъ мәчетенә оста белән хушлашуга шактый кеше килде. Беренче рәтләрдә, әлбәттә, төрле елларда Илдан ансамблендә шөгыльләнүче укучылар. Безнең җитәкчебез татар мәдәниятенә, сәнгатенә бик зур өлеш керткән кеше. Безнең барыбызга да татар теленә, татар биюенә мәхәббәт уяткан кеше һәм иң мөһиме, безне берләштергән кеше. Коллективта шөгыльләнүче күпчелек яшьләр гаиләләр дә корып җибәргән. Тулы бию династияләре оешкан. Останың балалары да ансамбльдә биегән. Бүген, әтиләрен соңгы юлга озатканда, алар елмаерга тырыша. Чөнки балаларының елмаюларын Рәдиф әфәнде бик ярата иде. Представляете, какое у папы было сердце. Он любил не только нас всех, нас, семью, но и вас. Әти олы йөрәкле кеше иде. Ул үз гаиләсен, шулай ук коллективында тәрбияләнүче яшьләрне чын күңелдән яратты. Илданнан күп гаиләләр барлыкка килде. Бу турыда ул горурланып сөйли иде. Бу кайгылы мизгелләрдә укучылар останың татар мәдәнияте масштабын киңәйтеп, аны бөтен дөньяга таныту теләген искә алды. Радиф абый безне баштан үзе оештырган концертларга бергә чакырды. Концерт, концертларыбыз Россиядә генә түгел, ул безне Италиягә апарды, Испаниягә апарды, Польшага апарды да. Татар культурасы Мәскәүдә генә тукталмый, ул бөтен җирдә. Рәдиф әфәнде бию сәнгатенә, милләтләренә карамыйча, бөтен теләгән балаларны өйрәткән. Күп еллар дәвамында ул Мәскәү бию мәктәбендә эшләгән. Бу уку йортының коллективы да бүген биредә. Не сомневаюсь в том, что он будет в царстве. Бер шигебез юк, ул әлбәттә яктылык патшалыгына эләгәчәк. Чөнки бу дөньяга да ул балкып яктылык өсти иде. Безнең өчен бу зур югалту. Мондый кешеләр бик сирәк. Рәдиф Яваев бакыйлыкка 72 яшендә күчә. Гомеренең соңгы көненә кадәр аның иҗат дәрте, идеяләре ташып тора иде. Хезмәттәшләре останың китүенә һаман да ышана алмый. Рәдиф абый безнең өчен иң шундый профессионал кеше иде. Җанлы кеше иде. Әйтәм бит, Аллаһ Тәгаләгә тапшырды. Аллаһ Тәгаләгә ышанды. Бергә шундый мәҗлесләрдә утырдык. Бергә сөйләштек. Он был великий труженик. Работал день и ночь. Ул бик эшчән кеше иде. Көне-төне хәрәкәттә. Көндез биюләр куйса, төннәрен костюмнар тегү белән уздыра иде. Тукымаларны төргәкләп ташый иде. Өйдә аларны җәеп, кисә. Бу зур хезмәт. Бу суык көнне танылган хореограф белән хушлашырга дип тулы гаиләләр дә килде. Алар Рәдиф әфәндене иҗади әтиләре дип саный. Бергә бер семья булып яшәдек. Безнең монда руслар арасында торганда татар үзебезнең шушындый татарлар обществосы булды. Рәдиф Яваев Мәскәү шәһәренең мәдәни үзәгенә ерак 2006 елда килә. Бу вакыт эчендә ул башкала татарлары өчен генә түгел, ә илебездәге милләттәшләребез өчен дә әһәмиятле зур мәдәни мирас калдыра. Рәдиф Яваев это танец длиною в жизнь. Рәдиф Яваев гомерлеккә сузылган бию сыман. Аның эше дәвам итәргә тиеш һәм дәвам итәчәк тә. Обязательно будет продолжено. Урыны оҗмахта булсын. Оста һәм иҗатчы Рәдиф Мөхәммәтша улы Яваевны соңгы юлына алкышлар белән озаттылар. Алия Садыкова, Динә Газалиева, Александр Ярашов, Татарлар, Мәскәү. Яшел Үзән районының Бакырчы авылында искиткеч күркәм халык яши. Туган җирләрен яратып, аның киләчәген кайгыртып гомер итәләр. Хезмәттә алдынгы җыр-биюгә осталар, кулларыннан да гөлләр тама. Иҗат өчен шартлар да бер дигән. 2016 елда төзелгән яңа клуб китапханә эшли. Бакырчының сәләтле ул кызлары белән Гөлия Садыкова танышып кайтты. Бакырчы авылы мәдәният йортыннан иртә кич халык өзелми. Гаҗәп тә түгел, биналары яңа, җылы, барлык уңайлыклар да тудырылган. Шуңа гел эшлисе килеп тора, ди клуб мөдире Миләүшә Сәләхиева. Мәдәният йорты 2016 елда ачылган, аңынчы 3 ел урамда эшләгәннәр. 2013 елга кадәр манарасы киселгән мәчет бинасы клуб вазифасын үтәгән. Элеккеге мәчет булган здание бик күп еллар буе халыкка хезмәт итте, клуб вазифасын үтәп. 1940 елда шушы мәчетнең манарасы киселгән һәм клуб итеп ясалган, ә халык клубка йөрмәгән. Халыкны клубка кертер өчен Казаннан Гөлзада театрын чакырганнар. Менә күп еллар, берничә ел үткәчтен инде манара киселгәннән соң шушы театр килгән. Театр карарга кеше чыкмаган. Клубка чыкмаган, алдаларга булганнар инде халыкны саз юлыннан артистлар кире китергә мәҗбүр булганнар чыгып. Инде менә шуның икенче көнендә үк инде сугыш башланган. Яңа мәдәният йорты 50 урынга исәпләнгән, профессиональ артистлар да биредә еш кунак, үзләре дә сәхнәне буш тотмыйлар. Олысын, кечесен барсын да тартырга тырышабыз. Ни дисәк тә, авыл халкыннан башка без үзебез генә бер әйбер дә эшли алмыйбыз. Концертлар куябыз, төрле-төрле проектлар уйлап чыгарам. Мәсәлән, Аналарга мәдхия дигән проектны бик күп еллар эшләдем мин. Аналар көне уңаеннан ел саен шушы проектны эшләп-эшләп, узган ел бу проектны җабып куйдым дип әйтим әле. Оештырабыз авыл көннәре, чишмә бәйрәмнәре, гаилә бәйрәмнәре оештырабыз. Миләүшә Сәләхиева шушы авыл кызы. Мәдәният өлкәсендә инде 29 ел дәвамында. 2016 елдан башлап Бакырчы авылы Ак калфак оешмасын да җитәкли. Төп игътибарны милли мәдәни чараларга, гореф-гадәтләргә бирергә тырышабыз, ди ул. Оста куллар түгәрәге эшли. Гомумән, Бакырчы осталар авылы. Данлыклы кое казучылар, шәлчеләр төбәге. Шушы һөнәрләр белән яшь буынны да таныштыралар. Бакырчыда ир-егетләр дә бала чактан ук энә тотарга өйрәнә. Кызыкмы соң сиңа бу шөгыль? Әйе. Нәрсәсе белән? Анда дуслар белән менеп була. Бергә тегергә. Син үзеңнең ертылган киемнәреңне дә тегеп киясеңдер инде үзең, әйме, әниеңнән сорамыйсыңдыр? Үзең тегәсеңме? Әйе, кайчан. Чигүгә килгәндә, һәр хатын-кыз бит инде элек бирнә әзерләгән. Сындык-сындык бирнәсе булган. Менә шул апаларны без сындыклары белән, бирнәләре белән аларның сакланган клубка чакырдык. Алар аны безгә шундый матур иттереп күрсәттеләр. Кич утырганнарын сөйләделәр, егетләр ничек килгән, ничек алар уйнаганнар, нинди уеннар уйнаганнар, кичке уеннар. Шул уеннарны бергә балалар белән уйнап, чигеп карадык. Үзебезнең Яшел Үзән районы, үзебезнең авылдашлар турында әйме, әзрәк белемебезне ныгыту өчен җыелдык. Клуб белән бер түбә астында китапханә дә эшли. Авыл халкын матур әдәбият, матбугат, җирле язучылар иҗаты белән таныштыруга керткән өлеше бик зур аның. Бакырчы авылында китапханә сугышка кадәр үк эшләгән. Ул чорда китаплар күп булмаган. Китапларны да клуб җитәкчесе генә биргән. Гөлнур Бакаева китапханәчеләр династиясенең дәвамчысы. Инде менә илленче еллардан китапханәдә беренче булып минем кайнатам Бакаев Габдрахман Сафиулла улы эшләп китә. Аннары аның энесе үсеп җитә, Бакаев Хәмзә Сафиулла улы. Хәмзә абый 7 ел буе, 7 ел инде, 1950 елдан 1957 елга кадәр китапханәдә эшли башлый. Бу вакытта китапханә инде аерым здание итеп салына, йорт итеп, җәй вакытларында. Безнең өлкән укытучыбыз бүген дә исән-сау, Гыйбадуллина Римма Хәким кызы, ул да шул Бәкәшләр нәселеннән, Бакаевлар Бәкәшләр алар нәселеннән, укытучы югары белемле. Җәй вакытларында китапханәдә ул эшләп тора. Һәм күпмедер вакыт, ике генә ел, күрше татар Сламы авылыннан Дилдопа дигән кеше ике ел эшләп ала да, күпмедер тагын безнең Бакаевлар династиясенә күчеп кала. Минем кайнанам укытучы хезмәтен ташлап китапханәгә керә. Шулай итеп кайнанам Бакаева Асия Кашафетдин кызы 20 ел буе 2012 елга кадәр эшли. Менә 2012 елдан бирле шушы китап дөньясында мин эшләп киләм. Бүген китапханәдә 5000-нән артык китап, шуның 1200 балалар өчен. Китап укучыларым күп, ди Гөлнур ханым. Китап укып үскән буыннар бүгенге көндә өйдә ял итәләр бит инде. Терлек туары хәзер әз. Ә бит менә укырга йөрүчеләр бар. Аннары инде хәзер ерак бит, ерак. Безнең менергә тауга каршы ерак. Шуңа күрә менә без книгоносцы дип атала инде ул, китапларны ташып укытабыз өлкәннәргә. Алар инде бик рәхәтләнеп, менә ни китапны өйгә алып кайтып биргәнне укыйлар. Хәзер бит инде кибеттән дә әйберне китереп бирәләр, китапны да өйгә китереп бирә башладык. Бакырчы мәдәният йортында үз эшенең чын осталары эшли. Алар битараф түгел, ә бу үз чиратында мәдәниятле, белемле киләчәк калдыру өчен мөһим. Гөлия Садыйкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Бакырчы авылы, Яшел Үзән районы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Оренбург өлкәсе беренче Зубачида яшәүче Әбләзовлар гаиләсе. 49 ел бергәбез, өч бала үстердек, монда әйтеп үстеләр инде. Зур рәхмәт сиңа. Тагы 100 елга хәтле яшәргә язсын. Төмән шәһәренең Кырынкүл бистәсендә этнос балалар үзәге. Бүгенге көндә, Аллага шөкер, балаларыбыз ың авазын да әйтергә өйрәнделәр. Авыр аваз бит. Шуның өчен инде, чынлап та, әдәбичә, матур сөйләшергә өйрәтү ул минем төп максатым булып тора. Үрнәк гаиләләр белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Җирле Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы 7нче корылтайда үрнәк гаиләләрне, шәхесләрне барлады. Оренбург өлкәсенең үрнәк 10 татар гаиләсен хөрмәтләү һәм бүләкләү тантанасында Әбләзовлар гаиләсе дә бар иде. Беренче Зубачи авылында гомер итүче Флүрә белән Фаил Әбләзовлар ике кыз, бер ул үстерәләр. Өчесе дә шәл бәйләүчеләр ширкәтендә хезмәт итә һәм Оренбургда яши. Бөтендөнья татар конгрессының Рәхмәт хаты белән бүләкләнгән Әбләзовлар һәм медальгә лаек булучы гаилә әгъзасы Флера Әбләзова турында безнең хәбәрчеләребез. Аблязовларның үрнәк гаилә вәкиле, танылган шәл бәйләүче, шигырьләр китабы авторы, мәдрәсә дипломы иясе, волонтер, өч бала әнисе, җиде онык әбисе Флера Аблязова Бөтендөнья татар конгрессы медале белән бүләкләнде. Әнкәй кебек мин дә гөлләр яратам. Шуңа тәрәз төбен тутырып гөлләр үстерәм. Иртән торып һәрберсенең хәлләрен беләм. Ничек үтте төнегез дип, назлап су сибәм. Мин икенче Зубачистка авылында туып үстем. Ирем бик әйбәт кеше, Фаил Закирович Аблязов. Җиде оныгым бар, Аллага шөкер. Аларны инде әкренләп-әкренләп үстерергә булыштым. Аларның тормышын яктыртып инде әзрәк шигырьләр язгаладым. Балаларыма рәхмәтләремне укып инде язгаладым. Аннан соң мин бит инде ничә ел Ак калфакта торам да инде. Ак калфак хатын-кызлары менә нинди хатын-кыз була икән дип менә күңелемдә инде тегеләр белән аралашып, Казанга барып, бөтен дөньяның хатыннары белән аралашкач, менә нинди була икән ул чын татар хатын-кызы дип, шулай да бер шигырь яздым инде. Безнең әнкәй өч бала үстерде. Гаиләдә инде бик уңган бикә. Әткәй белән 50 елга якын бергә яшиләр. 49 ел бергәбез, өч бала үстердек, монда әйтеп үттеләр инде. Зур рәхмәт сиңа. Тагы 100 елга хәтле яшәргә язсын. Оренбур өлкәсенең Ак калфак бүлекчәсе Бөтендөнья татар конгрессына караган 500 гә якын хатын-кызлар оешмасының берсе. Ул үзенең актив эшчәнлеген 2016 елда башлады. Бүгенге көндә исә эш төрле юнәлешләрдә бара. 16 елдан бирле Ак калфак оешмасы җитәкчесе үзебезнең авыл җирлегендә мастер-класслар уздыра. Безнең чын татар һөнәрчелеген шәл бәйләүне саклау, саклаучы да ул шушы авылда балаларга шәл бәйләү һөнәрен өйрәтә. 10 ел авылда абыстай. Ул инде әнкәйсез бер Коръән ашлары да узмый авылда, шуңа күрә безгә дә бер зур үрнәк хатын-кыз ул. Флюра Аблязова зур кызын Альбинаны мамык шәлләр бәйләү шөгыленә кече яшьтән өйрәтә. Әлеге халык промыселы яшәсен өчен өлкә күләмендә күп көч куючы кызы Альбина Абсалямова тагын да алгарак китә. Ул шәл бәйләүчеләр ширкәте оештыра. Ырынбур шәлләре җирле чималдан башка мөмкин түгел. Шуңа да ире Фаил белән алары 2019 елда кәҗә фермасы булдыралар. Ул төбәкнең иң югары ноктасында урнашкан. Абсалямовлар гаиләсенә кешеләрне эш белән тәэмин итү өчен елына 2 тоннадан артык мамык кирәк икән. Ырынбур мамык шәлен бәйләү кәсебенең аерым бер үзенчәлеге буыннар дәвамлылыгы, тупланган тәҗрибәне тапшыру. Һәрбер өй эше кебек, балаларның гомуми гаилә эшенә керүе табигый булган. Мондый гаиләнең классик үрнәге булып Абсалямовлар гаиләсе дә тора. Бергә алар гаилә бизнесын булдыралар. Аның үсешендә өч балалары, киленнәре катнаша. Менә алар инде мамык шәл бәйләү кәсебен саклыйлар да һәм үстерәләр дә. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Төмәннең Кырынкүл бистәсендә күптән түгел этнос иҗат һәм гуманитар үсеш балалар үзәге ачылды. Шуңа да карамастан шәһәр халкы арасында ул инде танылып та өлгерде. Укулар көн саен 5 юнәлештә уздырыла. Балалар җыр биюдән тыш ана телләрен дә өйрәнәләр. Үзәк эшчәнлеге хакында Төмән хәбәрчеләребез репортажында. Бер ел элек элек Кырынкүл мәктәбе бинасында үз ишекләрен этнос балалар иҗаты һәм үсеше үзәгенең тагын бер филиалы ачты. Башта үзәкнең ачылуы турында бик аз кеше белә иде. Шуңа кыенлыклар да булды, ди үзәкнең директоры. Ләкин бүген түгәрәкләргә гаризаларның саны шул кадәр күп, балаларны утырту өчен урын да җитми. У нас центр этно с этнокультурным компонентом. Кырынкүл Төмәндә яшәүче татарларның үзәге дип әйтсәк, дөрес булыр. Шуңа күрә биредә этномәдәни компонентлы үзәгенең ачылуы бик урынлы. Кырынкүл татарлары өчен бу зур бүләк. Җыр, бию, актерлык осталыгы, рәсем сәнгате, мәктәпкә әзерлек һәм татар теле түгәрәкләре. Биредә беренче сыйныфтан алып 11 сыйныфка кадәр 262 бала шөгыльләнә. Үзәкнең төп бурычы мәдәни һәм милли кыйммәтләрне тәрбияләү. Шуңа күрә һәр түгәрәк этномәдәни компонентны чагылдыра. С удовольствием детки ходят, Балалар бик теләп йөри, аларның күзләре яна, әти-әниләр дә бик канәгать. Без моңа бик шат. Кайтам туган Талпынып кайтам. Татар теле дәресләре уен форматында уза. Төп бурыч баланы кызыксындыру, ди укытучы. Ә моның өчен алар төрле методика куллана. Балалар татар телендә җырлар җырлый, шигырьләр өйрәнеп, төрле бәйгеләрдә катнаша. Башта балаларда татар телен өйрәнергә теләге булмаса, хәзер инде киресенчә. Үзәктә бу иң популяр түгәрәкләрнең берсе булып санала. Бүгенге көндә, Аллага шөкер, балаларыбыз ың авазын да әйтергә өйрәнделәр. Авыр аваз бит. Шуның өчен инде чынлап та әдәбичә матур сөйләшергә өйрәтү ул минем төп максатым булып тора. На татарский язык я хожу. Татар теле түгәрәгенә мин 7 яшьтән йөрим. Туган татар телемдә җырларны җырларга һәм шигырьләр сөйләргә яратам. Бию түгәрәге дә бик популяр. Бүген биредә 3 төркем шөгыльләнә. Биюгә балаларны биетеп карамыйча да алалар, чөнки эш барышында Гөлфирә Шәмсетдинова һәркемгә игътибар итәргә тырыша. Нәтиҗәдә, аның тәрбияләнүчеләре төрле конкурсларда, шул исәптән бөтен Россия дәрәҗәсендә дә күп тапкыр җиңүче. Ключевые у нас это, конечно, народное творчество. Без, әлбәттә, халык хореографиясенә басым ясыйбыз. Дөнья халыкларының биюләрен өйрәнәбез. Төп юнәлешләрдән, әлбәттә, татар биюе. Шулай ук быелдан без башкорт, казах биюләрен өйрәнә башладык. Кызларга бик ошый. Директор һәм җитәкчеләрнең иң зур теләге халкыбызның мирасына һәм телгә мәхәббәт тәрбияләү. Без аларга уңышлар теләп калабыз. Диана Бекмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Татар теле укыта торган мәктәпләрдә әле ул балаларның аңлаганнарын, алар белән әңгәмә корган чагында аларның телне яхшы белүләрен күреп сөенәсең. Ә инде башка мәктәпләргә барган вакытта бик үк аңлап бетермәгәннәрен күрсәң, бик кыен була бит. Менә ул инде дәүләт күләм караш үзгәрү кирәктер дип беләм мин. Гаиләдә генә барыбер телне саклап калып булмый. Минем үземнең дә 2 оныгым бар. Алар менә татар булып үстеләр. Мәктәпкә кергәнче кешесе, мәктәпкә кергәнче саф татар телендә миннән дә остарак сөйләшә иде. Мәктәптә киткәннән соң бу мәктәпнең мөнәсәбәте дип әйтмим мин. Мәктәптә укытучылар булдыра алганча балаларга үзләренең кулларыннан килгәнчә, мөмкинлекләре булганча бирергә тырышалар. Ләкин мәктәп кысаларыннан балалар чыктымы, алар бит рус телендә аралашалар. Аралашу даирәсе хәзер тарайды. Менә шул әйбер бик нык борчый. Һәм инде китапка булган мөнәсәбәт. Яшьләр дип әйтик инде, гаилә, аларга гаилә алып барырга кирәк. Алар эштән кайталар да, арып кайткачтын бит инде хатын-кызга ашарына да пешерергә кирәк, баласын да карарга кирәк. Аның өйдә дә эше бихисап китап укып утырырга вакыты да булмый. Баласына да әле ул бик нык игътибар да ителмәскә мөмкин. Менә монда әбиләргә дә мин басым ясар идем. Әбиләребез белер-белмәс телләрен вата-вата русча сөйләшмәсеннәр иде, рус телендә сөйләшмәсеннәр иде оныклары белән. Без бит милләтебез өчен җаваплы булырга тиеш. Һәрберебез дә үзебезнең милләтебез сакланып калсын өчен. Менә без инде хәзер олы яшькә кереп киләбез. Үзебез бит әнкәйләргә багышлап догалар укыйбыз, киткәннәргә догалар укыйбыз. Ә безнең өчен кем укыр? Әгәр дә безнең оныкларыбыз булмаса дигән әйберне һәрбер әби, һәрбер олыгаеп килә торган яшьтәге кеше үз алдына куярга тиеш дип беләм. Татарлар игътибар үзәгендә сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен сезгә җиткереп бара, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кабат очрашуларга кадәр сау булыгыз.